Коронавирус боюнча карантин вакытында өлкәннәр ялгызлары түгел, бүген көндә җирлегебездән 220 өлкән кешегә 49 социаль хезмәткәр ярдәм күрсәтә. Коронавирус инфекциясы таралуга каршы көрәш чаралары белән бәйле рәвештә өлкән яшьтәге кешеләргә, бигрәк тә яшь әниләргә социаль яклау органнарына килмичә дәүләт хезмәтләре порталы аша гаризаларны җибәрергә тәкъдим итәм. Социаль хезмәткәр өлкәннәрнең таянышы кояшы ул. Алар килеп керсә, дөньялар яктырып киткәндәй була. Тиз генә идәннәрен дә юып алалар, токмашын да кисеп куялар, азык-төлек дару кирәк булса, аларын да алып кайталар. Коронавирус дигән нәрсә көйләре каян килеп чыкты. Куркабыз инде тышка чыкмыйбыз, кирәк әйберләрне балалар алып килеп бирә. Әле менә бүген дә ипи белән сөт китереп китте, оныкның берсе. Чыккан юк тышка, анда чыгып анда буталып йөрүдән файда булмас, дигән гына булыр. Идән чыккан юк. Балалар китереп чыга кирәк әйберне. Даруын Идән чыккан юк. Чыгарга мин кая чыгалам. Кул юк, аяк юк. Иксетең. Күз күрмәй берсе, колак ишетмәй, баш күзләй, шаулый. Орта. Ялгыз гомер итүче өлкәннәр һәм сәламәтлекләре шикле булган гражданнар күп кеше булган урыннарда сәүдә нокталарында йөрүне чикләсен иде. Азык-төлек һәм дарулар кирәк булганда алар 24088 номеры буенча кайнар линия телефонына шалтыратып заказ бирә ала. Без өлкәннәрне бу дөнья афаты коронавирустан үзебезчә сакланабыз инде. Мине мәсәлән социаль хезмәткәр кайгырта, продукцияларны алып кайта, даруларны алып кайта, үйләрне җыештырып җилләтә. Гомумән минем турында кайгырталар. Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә кайнар линиябез эшләп килә. Район буенча аның номеры 24601, үзебезнең оешма базасында 24088. 24088 номеры ул вакытлыча гына эшли, сәгать 8-дән 16-га кадәр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.